Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Бүгенге программада машина йөртүчеләрне масса күләм тикшерүләр, рейдлар, профилактик акциялар, дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучылар белән эшне көчәйтте. Бу бина һәр әлмәтлегә дә таныш, ләкин аның сәхнә артында һәркемнең дә булганы юк. ЮВТ-24 тамашачыларның мондый мөмкинлеге барлыкка килде. Югары Акташта Николай Чудотворец гыйбадәтханәсен торгызалар. Узак еллар ул ташландык хәлдә булган. Татарстан дәүләт автоинспекциясе юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучылар белән эшен көчәйтә. Республикада юл хәрәкәте иминлеге атналыгы уза. Ул 20 сентябрьдә тамамланачак. Максат балалар катнашындагы юл транспорт һәлакәтен профилактикалау. Төбәктә рейдлар үткәреләчәк. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре машина йөртүчеләрнең юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәвен контрольдә тотуны көчәйтергә ниятли. Җәяүләргә хәрәкәттә өстенлек бирү, балаларны йөртү кагыйдәләре һәм бәлик булмаганнар тарафыннан юл йөрү кагыйдәләрен бузу мәсьәләләренә аерым игътибар биреләчәк. Бу эш юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе белән хезмәттәшлектә алып барылачак. Металл кабул итүчеләр шәхси секторда чыбык яндыралар. Моны җирле халык күреп алган. Алар экологлардан вазгыятькә игътибар итүләрен сорыйлар. Кешеләргә төтен кумаучаулый, шуның аркасында тын алуы авырлаша. Хәтта янгын сөндерүчеләрне дә чакырырга туры килә. Экологлар мөрәҗәгатькә җавап бирде. Департамент хезмәткәрләре урынга чыктылар һәм профилактик әңгәмә уздырдылар. Чыбык яндыру факты ачыкланмады. Концертлар залы, китапханә, картиналар галереясы һәм башкалар, булар барысы да Нефтче мәдәният сараенда урнашкан. Сентябрьдә ул үзенең туган көнен билгеләп үтә. Моның хөрмәтенә телекомпанияның төшерү төркеме өчен экскурсия оештырылды. Экскурсияга төшерү төркеме белән бергә беренчеләр хәрәкәте активистлары да килде. Бина 1981 елда Нефтчеләр мәдәният һәм техника сарае буларак ачылган, ә 2000 елда инде үзенең хәзерге исемен алган. Икенче каттагы фойеда кунакларны уникаль скульптуралар каршы ала. Тамаша залы республиканың көньяк көнчыгышында иң зур майданчыкларның берсе булып тора. Анда 987 утыру урыны бар. Тамашачыларны янгыннан, асбесттан эшләнгән дивар саклый. Кирәк булганда 16 тонналы пәрдә төшәчәк һәм сәхнәдәге уттан киртә булып торачак. Сәхнәдә әбием проект этноэксперименталь проектының чыгышка әзерләнүен күрдек. Дуэт халык җырларын һәм башка фольклорны эшкәртү белән шөгыльләнә. Владимир Федоров түгәрәккә бала чагында ук килгәнен хәтерли. Музыкантлар коллективын мәдәният сарае белән күп еллык тарих бәйли. Алар монда чыгыш ясап кына калмыйлар, эшлиләр дә. Дуэтның икесенә 40 елдан артык стажы да бар. Все началось с того, что мы... Барысы да биредә башлана. Нефтче мәдәният сараенда тавыш режиссерлары, аранжировщиклар булып эшләүдән барлык татар йолдызлары белән эшләдек. Музыкантлар чыгышларында 17дән артык инструмент кулланалар. Һәм иҗат белән шөгыльләнергә аларны гади сәбәп этәргән. Делаем это все для того, чтобы молодое поколение... Без буларның барысында яшь буын милли музыкага ияләшсен, үз тамырларын онытмасын өчен эшлибез. Милли музыка башка төрле укылышта яшәсен өчен. Владимир һәм Артур безгә тавыш яздыру студиясын күрсәттеләр. Производили большие группные записи. У нас вот Кадим. Бездә зур коллектив Кадим Әлмәт үзләренең беренче альбомнарын яздырдылар. Без панельләр ярдәмендә бүлмәне аердык һәм һәркемгә уйнарга мөмкинлек бирдек. Легендар язмалар да биредә ясалды. Кышкы бакчада үсемлекләр, аквариум балыклары, попугайлар яши. Шулай ук икенче катта Библия нефть урнашкан, яңартылган майдан, уку залын, балалар өчен уен зонасын, лекция һәм конференц залыны берләштерә. Китапханәнең балконы да үзгәрәчәк. Террасада җәйге кинотеатр, коворкинг зона булачак. Өске катта бию залы урнашкан, анда Әлмәтем халык бию ансамбле шөгыльләнә. Алар Әлмәтне күп кенә Россия һәм халыкара конкурсларда таныталар, призлы урыннар яулыйлар. Ансамбльдә барлыгы 5 яшь төркеме бар. Янәшәдә Дубравушка рус җыры халык хорының репетициялар бүлмәсе урнашкан. Ансамбль 3 тапкыр халык исемен раслады, республика һәм халыкара конкурсларда берничә тапкыр җиңү яулады.
Шулай ук Нефтче мәдәният йортында башка музыка, хореография, спорт түгәрәкләре һәм секцияләре дә бар. Нефтче мәдәният йортының тагын бер горурлыгы паркет залы, биредә Сретенск балы, мастер-класслар һәм башка бию чаралары уза. Сделать влево, вправо, поставить, уйти, протянуть. Мәдәният сарае хезмәткәрләре үзләре спорт белән дә шөгыльләнәләр. Подвалда тренировкалар өчен теннис өстәле тора. Шәһәр ярышларында алар призлы урыннар яулыйлар. Тиздән учреждениянең алт тактасы төсләрен үзгәртәчәк. Яңа директор Рамил Садриев килү белән мәдәният сараенда үзгәрешләр күзәтелә. Мәдәният йорты Россия концерт оешмалары берлегенә керә, заманча киңлекләр, Притяжение музыки фестивале, Ноты яшьләр сессион оркестры, яңа гримеркалар һәм башкалар барлыкка килә. Безнең төшерү төркеменә элеккеге телекомпания бинасын реконструкцияләү буенча планнарын да ачтылар. Биредә Алмарт креатив резиденциясы барлыкка киләчәк. Кул эшләре, матбугат өстәханәсе, фото һәм видео студия, төрле түгәрәк өстәлләр һәм мастер-класслар өчен зал, театр лабораториясе урнашачак. Әлмәтләр 3-нче мәктәп янындагы тәмамланмаган юл эшләренә зарланалар. Халык сүзләренчә, территориядә балалар поликлиникасы ягына тротуар ясый башлаганнар. Халыкка ремонтны уку елы башланганчы төгәлләргә вәгъдә итәләр, ләкин эшләр тукталып тора. Ата-аналар мондый юлдан балаларга мәктәпкә йөрү авыр булачак, ә коляска белән үтеп булмаячак дип борчылалар. Мәсьәләне хәл итү өчен халык хакимияткә мөрәҗәгать итә. Үсеш департаментында ремонтны бу атнада төгәлләргә ниятлиләр дип хәбәр иттеләр. Югары Акташта Совет чорында ябылган иске гыйбадәтханәне реконструкциялый башлаганнар. Беренче этап бинаның шатырын һәм гөмбәзен кую. Тиздән Ярославль өлкәсеннән 9 кыңгырау китерергә планлаштыралар. Алар инде куелган, соңыннан торгызу эшләре башланачак. Николай Чудотворец гыйбадәтханәсе 1880 елда мәхәллә кешеләре акчасына төзелә. Ул чакта биредә күбесенчә Акташ мордвалары һәм Кәләй авылы керәшеннәре яшәгән. 5 елдан соң Ширкәү мәхәллә мәктәбе ачыла. Соңрак Совет чорында гыйбадәтханәне япканнар, ә бинаны ашлык саклау урыны буларак кулланганнар. Шулай ук хәзерге вакытта реконструкцияләү эшләре Яңа Михайловка, Ямаш авылларында, Әлмәт кафедраль соборында һәм Бөгелмәдә бара. Зәй басуларында аграриялар кукуруз һәм рапс уңышын җыюга керештеләр. 4300 гектардан артык мәйданда рапс, кукуруз 3401 гектарда үстерелгән. Соңгысының уңышы быел аеруча мул чыга. Зәй шикәре агрофирмасында кукурузны силоска салу өчен безнең хәбәрчебез дә күзәтеп кайтты. Зәй шикәре агрофирмасы кырларында Ягуар комбайны силыска кукуруз ура. Хуҗалыкта бу культураны 8 гектарда үстергәннәр. Биредә кукуруз орлыкка игелә, калганы терлек азыгы өчен салына. Безнең алда куелган задача 500 гектар күләмендә җыеп алырга кукурузны насилыз, аннары 300 гектар зернога каралган. Шуңа эш башкарылачак Ягуар 870 маркалы комбайнга перевозкада 12 единица хәтле трактор МТЗлар каралган. Урылган кукурузны МТЗ тракторында тәҗрибәле механизатор Сабирҗан Рәхимов ташый. 20 елдан артык ул авыл хуҗалыгында хезмәт куя. Тырма башыннан башлап, көзгә хатышы техникада инде без. Тырманы бетерәбез, чәчүен чәчәбез, синасын алабыз, кукурузда керештек менә. Кукурузда бетерсәк, Алла бирсә, тынычланабыз инде. Менә погодаларына бирсен, техника батылмасын, үзебез сәламәт булыйк. Район кырларында быел кукуруз яхшы үскән, шәкәне дә мулдан дип белгечләр. Барлык мәйданнарның 1933 гектары силос өчен үстерелде. Алар терлек азыгы буларак базларга салына, ә 1468 гектардагы кукуруз орлыкка игелгән. Анысын махсус саклау урынына озаталар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Азнакай прокуратурасы хатынының оныклары белән каты мөгамәлә өчен иратны суд аша түләргә мәҗбүр иткән. Бәлик булмаганнарның газаплары 1 елга якын дәвам итә. Суд карары буенча ират гаепле дип табылган. Аңа шартлы рәвештә 3 ел ирегеннән мәхрүм итү рәвешендәге җәза билгеләнгән. Моннан тыш шәһәр прокуроры хөкем ителүчедән мораль зыян компенсациясын түләтүне таләп итеп, судка дәгъва гаризасы юллаган. Күзәтчелек ведомствосының таләпләре канәгатьләндерелгән. Җавап бирүчедән һәр балага 200 мең сум күләмендә компенсация алынган. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.